Туда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шәшу компаниясе төгәлләнүгә таба бара. Әлмәтлеләр макулатураны үсентегә алыштыра. Ознакай районының ветераннарын котлыйлар. Әлмәт районында шәшу компаниясе дәвам итә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе 10 майга тәкъдим иткән мәгълүматлар буенча 35519 гектар мәйданда язгы культуралар шәшелгән. Бу гомуми планның 83,4% дигән сүз. Шуның 1400 гектары язгы бодай, 9700 гектары арпа, 800 гектары солы, 2700 гектары бөртек өчен шәшелгән кукуруз биле. Азык мәйданнарын шәшу 1925 гектарда башкарылган. Бу планнан 42%-ка чак артып китә. Шәшу компаниясе Чирмешан районында да төгәлләнүгә таба бара. Күршеләребездә авыл хуҗалыгының торышы белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Язның иртә килүенә республикабызның барлык авыл хуҗалыгы оешмалары вакытында кулланып калырга ашыктан Чирмешан районында да быел шәшүгә 10 апрельдә төшкәннәр иде. Ширмешан районының шәшүлек мәйданнары 71600 гектар тәшкил итә. Шуның 37160 гектарында иген, 9800 гектарында көзге, калганында язгы культура игәләр. Белгечләр фикеренчә, бүген биредә культураларны шәшү өстендә эшлиләр. 16000 гектар мәйданда Ширмешан басуларында рапс, гәрчиш, көнбагыш, киндер үстерәләр. Быелгысы елны яз иртә килү сәбәпле безнең бөтен техникалар әзер иде инде. Яз иртә килсә белән чәчүгә керештек. Чәчү эшләренә барлык хуҗалыкларда уже безнең 8-9 көндә чәчүне тәмамлаучы хуҗалыклар бар. Инде калган хуҗалыкларда быелгысы көндә бертекле культураларны чәчеп бетерделәр. Хәзер техник культураларны әзер чәчү өстендә эшлибез. Язгы шәшү компаниясендә 221 берәмлек техника катнашкан. Араларында башлыча заманча тракторлар, шәшү агрегатлары. Гектарына 50 килограмм исәбендә минераль ашламалар да кертелгән. Өстәвенә соңгы елларда районда элитлы яңа сорты орлыклар кулланалар. Азимый культураларны эшкәртәбез, гербицидлар, фунгицидлар белән. Быелгысы көнне уже азимыйларда 3500 гектар җирдә уздык гербицидлар белән и листовой подкормка ясыйбыз. Ләстәтеп китим тагын. Булай чыгыш, чишелешләр яхшы зерновойларның булай урожай булыр дип торабыз. Ходай тәгаләдән яңгыр көтәбез. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр экологик акциядә катнаштым. Соңгы елларның матур гадәте буенча калабыз халкы макулатура тапшырып, төбәгебезнең яшелләндерүгә үзеннән өлеш кертә алдым. Макулатураны үсентегә алыштыру акциясын иртәнге 9-га билгеләнгән булсалар да, шәһәр халкы экология һәм төзекләндерү департаменты янына иртәнге 7-дә килеп басканнар. Май аеның озын ялларында күпләр бакча утыртып калырга ашыга. Шуңа күрә мондый чаралар халык арасында бигрәк тә язын популяр ди оештыручылар. Мы принимаем для обмена и ПЭТ, и батарейки. То есть все, что крышечки люди приносят, то есть все, что мы можем сдать на вторичную переработку. Сегодня мы для населения подготовили саженцы яблони зимних летних сортов, малину и смородину. Акцияның гамәлгә куелуына инде 10 еллап бар. Шул дәвердә калабыз халкы меңләгән тонна макулатура тапшырып төбәгебезне яшелләндерүгә өлеш кертә алган. Бакча булсынмы ул авыл яки шәһәр территориясеме, килешәсездер. Яшеллек беркайчан да артык була алмый. Өстәвенә бу яхшы тәрбияви чарада. Улларның үрнәгендә шул арада туып үскән бер буын тәрбияләнгән дигән сүз бит бу. В рамках санитарно-экологического двухмесячника мы хотим, во-первых, выразить благодарность всем жителям, кто у нас участвовал в природоохранных акциях. Это в субботниках, которые проводились практически каждую неделю. И такая милая акция. Большое спасибо всем за участие. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Еллар узган сайын ветераннар саны сирәгәя бара. Бүген Ознакай районында алар бары 2 генә. Гайнулла ага Әюповны һәм Гыйльминур апа Җәләеваны котларга җитәкчеләр, мәдәният һәм мәгариф идарәсе коллективлары, район яшьләре, мәктәп укучылары да килде. Шәһәрнең 2нче мәктәбенең чыгарылыш сыйныф укучылары ветеран янына җиңү байрагы астында легендар Катюша җырын җырлап килделәр. Бөек Ватан
сугышын башыннан ахырына кадәр үтеп, илгә җиңү алып кайткан ветераннарның берсе Гайнулла Аюповка быел 102 яшь тулды. Үзен котларга килгән укучыларны да ул әле күтәренке кәеф белән каршы алды. Укучылар ветеран алдында рапорт биреп, котлауларын җиткерделәр, шигырьләр сөйләп, чәчәкләр бүләк иттеләр. Уважаемый Гайнулла Гафазович, поздравляем вас с великим праздником Днем Победы. От имени выпускников второй школы желаем вам счастья, здоровья и долгих лет жизни. Будущий солдат. И благодарим вас за мирное небо над головой. С Днем Победы! Ура! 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 Алга таба котлаучылар төркеме 100 яшьлек ватан сугышы ветераны Гыйльменур Җәләева яшәгән йортка юнәлде. Шәһәр халкы укучыларны дулкынланып, рәхмәт әйтеп, күз яшьләре белән озата калды. 1942-45 еллардагы сугыш вакытында хатын-кыз радистларның берсе буларак Гыйльменур Җәләева Брянский, Украина, Румыния, Чехословакия, Болгария шәһәрләрен азат итүдә катнаша. Спасибо, солдат, что мир подарили тогда, в 45-м. Пусть радость и счастье живут на планете, ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Гыйльменур апа да, Гайнулла абый да котлаучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Бөек җиңүнең 78-нче язын Азнакай шәһәренең 2нче мәктәп укучылары менә шулай каршы алдылар. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Фронт бригадасы акциясы кысаларында бу елда ветераннарны өйләренә килеп тәбрикләү һәм бүләкләү булды. Әлмәт районы башлыгы урынбасары Марат Гирфанов концентрацион лагерьларның балих булмаган узнигы Маргарита Апраксинаны җиңү бәйрәме белән котлады. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов 1942 елның апрелендә армия сафларына алынган һәм Ярославль интендант училищесына җибәрелгән, ә инде 1 сентябрьнән Сталинград фронтына юнәлтелгән Любовь Козлованы тәбрикләде. Любовь Ивановна 1 елдан артык хәрби прокуратура каршындагы сәркати булып эшләгән, аннары хуҗалык эшләре буенча бухгалтер вазифасына күчерелгән. Җиңүне Берлин янында каршы алган отставкадагы лейтенант Любовь Козлованың күңелләре тулды һәм күзләренә яшь килде. Бөек җиңүнең 78 еллыгы белән тәбрикләүләрне Бөек Ватан сугышында катнашкан Сәйит Сәгитов та кабул итте. 1943 елны фронтка килеп, Молдавия шикләрен саклап, 1950 елда гына туган ягына әйләнеп кайткан Сәйит Сәхипулланың 2нче дәрәҗә орденда бар. Сугыш дигән шомлы хатирәләр. Илебезгә җиңү аяз күк йөзе бүләк иткән райондашларыбызга аеруча май аенда ихтирам һәм игътибар арта. Бүген Әлмәт районы халкы арасында 3 концентрацион лагерьларның балыгы булмаган үзниге, бер блокадалы Ленинградта яшәгән кеше дә бар. Илебезгә җиңү китергән һәркем бәйрәм алдыннан гына түгел, ел дәвамында кадер-хөрмәткә төренеп яши. Бүген Әлмәт районында 550-гә якын тыл хезмәтчәне, 186 тыл калган хатын-кыз һәм 17 Бөек Ватан сугышында катнашучы яши. Район башлыгы Тимур Нагуманов ветераннар саны кимеп баруын искәртте. Ул Барый Вагыйз улын шәхсән тәбрикли һәм аңа рәхмәт сүзләрен җиткерә алуны зур горурлык дип атады. Уважаемый Габдуллари Вагизович, еще раз спасибо вам огромное. Низкий поклон от всех нас, от всего нашего поколения, от всего будущего поколения. И дай Бог вам крепкого здоровья. Спасибо за ваш подвиг. Бигзор Ахмед, бәйрәм белән сезне. Габделбарый Габдрахимов 1924 елның 13 ноябрендә Тойсуган авылында дөньяга килә. Сугыш башланганда миңа 16 яшь иде, дип искә ала Барыйга. Ветеран сүзләренчә, халык Сабан туена җыелган һәм бәйрәм программасы игълан ителеп бетүгә Германия кисәтүсез кан кыйгыш сугыш башлаганын хәбәр итәләр. Много миллионные жертвы населения и воинов. И вот меня призвали на фронт в 1943 году, в марте месяце. Призывали в своей деревне Тайсуганова. Оттуда нас отправили в Казань. Сугышчы хәрби осталык нигезләрен Чувашиядә ала. Кул пулеметчысы курсын тәмамлагач, яшь сугышчыны Орел өлкәсендә урнашкан 150-нче запас полкының укыту батальонына җибәрәләр. Барый Вагыйз улы 1-нче Украина фронтында катнашкан, Киевны азат иткән. Баш, күкрәк һәм бутның авыр яралары сугышчан эшчәнлеккә нокта куйдыра. Яраланып 44-нең язында туган авылына әйләнеп кайта. Альметьев нефть эшкәртү идарәсендә терапевт булып хезмәт куя. 1958 елдан Әлмәт туберкулезга каршы диспансерга күчә. 45 елдан артык биредә эшли. 18 ел дәвамында баш табиб вазифасын башкара.
Бүйік жеңі бәйрәме алдынан Елхауай ауылы халқы да үз ауылдашларын еске алды. Бүгін биредә ул елларның түрі шахитлары бармак белән генә санарлык булса да, якташларының якты истәлеге хәтердә саклана. Бүйік жеңүнең 78 еллыгына багышланган чараны авыл үзешчәннәре чыгышы башлап җибәрде. Тантанада иңнәни авыл балалары да, читтә яшәүче авылдашлар да катнашты. Елхауай авылыннан Бөек Ватан сугышына 271 кеше чакырыла. Шуларның 128-нә генә туган якларына әйләнеп кайту бәхете насыйп була. Сугыш кылларында хәбәрсез югалган, һәлак булган авылдашлары шул ук вакытта җиңү көнен үз хезмәтләре белән чакырып китергән тыл хезмәтчеләренең исемнәре бүген авылда һәйкәл диварларында мәңгеләштерелгән. Әлеге истәлек һәйкәле яңа буынның әби бабаларыбызга рәхмәте. Ни дисәң дә исемнәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белү хәерле. Әлбәттә, замандашларның тагын бер мөһим бурычы әби бабаларыбыз алып килгән якты матур тыныч тормышның кадерен белү һәм үсештән туктамау. Бүгенге көндә авылыбызда зур эшләр эшләнә. Паркларыбыз менә яңартылды, нефтяниклар ярдәме белән авылыбызның салым җыелган акчаларга матур гына менә парклар төзелде. Аллага шөкер. Башка эшләрдә эшләп киләбез. Менә бүгенге көндә без кизләүне ремонтларга җыенабыз. Санаулыкнан калган данлы елларның тере шаһитлары арасында Әминә апа Дәрҗиманова да. Ул елларда 16 яшьлек кыз баланы Свердловскига торф чыгарырга, урман кисәргә җибәрәләр. Үлән ашап кына исән калдык ди Әминә апа, сугыш чорын хәтердән уздырып. Без күргәнне күрмәсеннәр дим кызым. Без бик күп күрдек. Сугышын, аслыгын, ялаңачлыгын күрдек. Иң авыр сырда яшәдек без. Сөйләп битерә торган түгел. Бүген Елхауай авылы ветераннар советында физик мөмкинлекләре чикле булганнар белән бергә 251 кеше исәпләнә. Аларның күпчелеге тормышта активлар. Кружогыбыз эшли. Һәр вторникны мәдәният йортына җыелабыз. Анда инде төрле кулышлар белән дә эшлибез, җырлыйбыз да. Төрле чәй эчүләр дә оештырабыз, бәйрәмнәр дә оештырабыз. Шундый мәдәният йорты хезмәткәрләре белән берлектә эшлибез. Радифа Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөек җиңү бәйрәменә балалардан алып олыларга кадәр барысы да мәшгуль иде. Мәсәлән, Жар птица балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, тәрбиячеләр белән бергә ата-аналар өчен Бөек Ватан сугышы темасына бәйрәм әзерләгәннәр. Тулырак алдагы материалда. Үткәндәге батырлыклар истәлекләр ярдәмендә яши. Ел сайын илебез тарихында авыр елларның катнашучысы яки шаһиты булган кешеләр саны кими бара. Бөек Ватан сугышы дәреслекләр битләрендә тарихи факт кына булып калмасын өчен тәрбиячеләр, укытучылар ярдәме белән сабый балаларда узган гасырның бу коточкыч вакыйгалары турында белә. Мы благодарны всем солдатам, матросам и офицерам за мирное небо над головой, вечная слава им, вечная память им. Безнең киләчәк буынга бу көннең никадәр безнең әби бабайларыбызга якын һәм кирәкле икәнен, нинди тетрәнгеч көннәр кичергәнен барып җиткерү. Патриотик тәрбия бирү төшенчәсе бала күңелендә туган илебезнең табигатын ярату, халкыбызның тарихы, үткәне белән горурлану хисләре уяту дигәнне аңлата. Тамашада катнашучы һәркем бу җитди чарага үз җанының бер өлешен кертте. Балалардан да ныграк аларның әти-әниләре, әби-бабалары дулкынлануы сизелде. Афган сугышы ветераны Мама Расул Казыев үзенең оныгы өчен җан атып торды. Молодцы, администрация школы, что патриотическим воспитанием занимается тоже. Без Нарлат районы, Нарлаттан безнең монда оныгыбыз. Шушы оныгыбызның бегенендә выступлениесен карарга килдек. Вот. Шул бәйрәмгә килдек инде. Без олыларның төп бурычы Бөек Ватан сугышы геройлары турында хәтерне йөрәктә саклау һәм ул елларның тарихын буыннан буынга тапшыру ди олылар. Балалар исә үз эшләрен уңышлы башкарып чыкты.
Бүгінге шулар еді. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Алия Бейрамалова сіздің білән сау булашабыз, исән сау булыгыз.